Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар, бүген 2025 елның 1 август җомга көне Әнкарада 13 сәгать. Сез турдан-тур эфирда Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң Төркиянең географик теркәлгән эшләнмәләре программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр. Төркия илбашы Реджеп Тайип Эрдоган Газзадагы Израиль һөҗүмнәрен бетерү һәм камау астындагы төбәккә гуманитар ярдәмнәрнең ирештерелүен өстенлек итү өчен ашыгыч глобаль чара күрергә чакырды. Эрдоган дөньяның түземлегенең калмавын турында искәртеп, Габон илбашы Брис Клотер Олеги Нгема белән оештырган матбугат очрашуында булай диде: "Өстенлегебез Газзалы кардәшләребезгә гуманитар ярдәмнәрнең ирештерелүе, кешелек фронты буларак бу золымның туктавы өчен кирәкле нәрсәләрне башкаруда җаваплыбыз. Эрдоган Газзадагы ачлык һәм халык кичергән зур кайгылар аркасында Израильнең фәлестинләргә каршы дәвам итүче һөҗүмнәрен кырыс рәвештә гаепләде. Әз генә дә булса вөҗданы, мәрхәмәте, намусы булган һәркемнең түземлеге бетте. Гаепсез балалар, ачлыктан үлгән, азык-төлек өчен җыелган кешеләр белә торып үтерелгән вәхшилек күренешенә беркем дә битараф кала алмый", диде ул. Төркия илбашы Израиль хөкүмәтенә басымны арттыру һәм Газзадагы гуманитар фәлакәтне бетерү максаты белән Төркиянең киләсе көннәрдә дипломатик тырышлыкларын арттырачагын белдерде. Газзадагы гуманитар фәлакәтне булдырмау хосусында киләсе көннәрдә Израиль хөкүмәте өстендәге басымның тагын да артуы өчен тырышачакбыз, диде һәм Төркиянең халыкара партнерлары белән якын координация эчендә булуын ассыклады. Төркиянең Фәлестин халкына теләктәшлеген кабатлаган Эрдоган түбәндәгечә дәвам итте: "Газзалы кардәшләребезгә ялгыз булмауларын тагын да күбрәк хис иттерәчәкбез. Төбәктә кыска вакытта утны туктатуның тәэмин ителү һәм даими тынычлыкның урнаштырылуы өчен тагын да күп тырышлык куячакбыз". Эрдоган Европада Фәлестин дәүләтенең танылуы белән бәйле арткан хуплауны канәгатьлек белән каршы алды һәм Төркиянең мондый адымнарны кыйммәтле һәм кыю итеп күрүен әйтте. Европада күрсәтелүче реакциялар кыйммәтле, Фәлестин дәүләтенең танылуы өчен ясалучы һәр төрле адым канәгатьлек тудыра, диде ул. 2023 елның 7 октябреннән бүгенгә кадәр 60 меңнән артык фәлестинле үтерелде. Төбәктә азык-төлек, чиста су һәм медицина материалы кытлыгы күзәтелә. Халыкара җәмәгатьчелектән утны туктату һәм хисапка тарту чакырулары арта. Израильгә каршы халыкара җинаять мәхкәмәсе һәм халыкара мәхкәмәдә хокукый барышлар дәвам итә. Фәлестин дәүләт башлыгы урынбасары Хөсәйн Әл-Шейх Канада, Мальта һәм Португалиянең сентябрь аенда Берләшкән Милләтләр оешмасында Фәлестин дәүләтен тану планнарын канәгатьлек белән каршы алды. Әл-Шейх бу адымнарны ике дәүләтле чишелешкә арткан ярдәмне чагылдыручы тарихи керешүләр дип атады. Әл-Шейх сүзләренең гамәлгә әйләнү һәм фәлестинләр өчен тынычлык һәм легаллекнең тәэмин ителү максаты белән төгәл адымнар ясарга чакырды. БМО утырышыннан алда илне тану дулкынына тагын да күп илнең кушылуы көтелә. АКШ илбашы Дональд Трамп Газзадагы ачлык кризисын куркыныч дип атап, Израиль камавы астында күзәтелүче көчле ачлыкны кабул итте, ләкин Тель-Авив җитәкчелеген тәнкыйтьләүдән тайпылды. Журналистларга кешеләр бик ач, бу куркыныч, диде ул. Бу белдерү Ак йорт төркеме Израильнең бәхәсле ярдәм тарату урыннарын тикшерү өчен Газзага сәфәр оештырырга җыенганда ясалды. Илченең максаты Газзадагы фәлестинләргә ярдәм ирештерү һәм аларның начарайган шартлар белән бәйле караш алу. Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Русия Сүриянең калган милләтләрнең геосәяси көндәшлекләренең уен мәйданына әйләнмәү зарурлыгын җиткерә. Тышкы эшләр министры Сергей Лавров Сүриянең тышкы эшләр министры Асан Хәсән Әл-Шейбани белән күрешкәннән соң Мәскәү җитәкчелегенең Сүриянең мөстәкыйльлеген һәм тотрыклылыгын хуплавын әйтте. Көньяк Сүриядәге хозурсыз шартларда аек акыл белән эш башкарырга чакырган Лавров Сүвейдадагы киеренкелекне бетерүгә караган Кызыл хач планын хуплады. Лавров максатның читтән катышу түгел, тынычлык урнаштыру булуы кирәклеген белдерде.
Газда сәламәтлек саклау министрлыгының рәсми мәгълүматларына күрә, Израиль армиясе 2023 елның октябреннән бүгенгә кадәр Газдада 18592 фәлестинле баланы үтерде. Рәсми затлар үтерелгән балалар арасында 1 айлык булган 88 бәби, 2 айлык 90 бәби һәм 3 айлык 78 бәбинең дә булуын ачыклады. Күбесе туганнан берничә көннән соң, кайберләре берничә сәгатьтән соң Израильнең һавадан һөҗүмнәре яисә бомбага тотуларында үтерелгән. Министрлык ачыклаган саннарга күрә, туган көннәрендә 9 бәби, 1 көнлек 5 бәби, 2 көнлек 5 бәби һәм 3 көнлек 8 бәби үтерелде. Үтерелгән балалар арасында 1 айлык булган 88 бәби, 2 айлык 90 бәби һәм 3 айлык 78 бәби дә бар. Израиль армиясе 2023 елның 7 октябреннән бүгенгә кадәр Газзага вәхши рәвештә һөҗүм итә һәм хәзергә кадәр 60200-дән артык фәлестинлене үтерде. Израиль Газзаны 18 ел буе блокада астында тота һәм 2 марттан бирле барлык капкаларны ябып гуманитар ярдәмгә киртә куя. Бу да 2 миллион 400 мең кеше яшәгән төбәктәге шартларны тагын да начарайта. Газда сәламәтлек саклау министрлыгының гомум мөдире Мөнир Әлбәрш белдергәнчә, 2023 елның октябреннән бүгенгә кадәр Газдада ачлыктан 159 фәлестин үлде. Булар арасында 90 бала да бар. Әлбәрш, бу кешеләр кинәт кенә үлмәде, әкренләп, азык-төлек һәм дарудан мәхрүм калдыручы блокада астында, залимне мазлум белән бер тотучы глобаль битарафсызлыкта сулдылар. Һәр сан бер кеше, һәр бала бер хыял иде. Һәр берсе бераз ризык, сөт һәм карауга мохтаҗ иде, диде. Сальвадор парламенты илбашы вакытын чикләү канунын битереп, дәүләт башлыгы Найиб Букелига вакытсыз рәвештә яңадан намзәт булу мөмкинлеген бирде. Халык ышанычлары вазифа вакытларын 5 елдан 6 елга кадәр озайту һәм икенче тур сайлауларны битерү өчен 57 тискәре һәм 3 уңай тавыш бирде. Үзгәрешләр Букелинең Яңа фикерләр партиясе тарафыннан тизләтелде. Букели 2021 елда икенче чорын хуплаучы бер мәхкәмә карарыннан соң алдагы тыюларга карамастан кабат сайланды. Төркия Чанаккале вилаятының тарихи һәм мәдәни хәзинәләреннән берсен кабат җанландыру өчен 2200 еллык Ассос театрын реставрацияләргә әзерләнә. Митилини утравына караучы вулканик калкулыкта урнашкан Ассос озак вакыт белем бирү үзәге булган. Аристотель дә биредә дәресләр укыткан. Борынгы шәһәр, театр, агора, некрополь һәм башкалары белән тарихчылар, шулай ук туристларның игътибарын җәлеп итә. Реставрацияләнгән театр Ассосны мөһим мәдәни мирас үзәгенә әверелдерүне максат итә. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия Авазы радиосында соңгы хәбәрләр тыңладыгыз. Аякларыгыз астындагы җир туфрагының юк булуын күреп, уянганыгызны күз алдына китерегез. Кокос агачларыгыз туз аркасында кырып кибеп бетәләр. Диңгез туфракларыбызны йота. Һәм бөтен илегез бер гомер өчендә юкка чыгу алдында тора. Тувалу Көньяктан океанда инҗе кебек тезелеп киткән мәрҗән утраушоклары бата, әкрен-әкрен, әмма һич туктамыйча. ТРТ Глобаль подкаст тизмәсенең бүгенге бүлеге ТРТ World мәкаләсенә нигезләнеп әзерләнде. Бүгенге чаралышта 2025 елның 26 июнь көнне дөнья күргән климат визасы нәрсә ул һәм ни өчен Тувалу халкы аны алырга тели исемле язманы тәкъдим итәбез. Тын океандагы утрау иле Тувалу юкка чыга. 9 мәрҗән утравыннан икесе инде диңгез астында югала башлады. Галимнәр илнең калган өлешенең 80 ел эчендә яшәнә алынмаслык хәлгә килә алуы мәсьәләсендә кисәтә. Исән калу кризисы алдында торган Тувалу халкының 3/1 диярлек охшашы күренмәгән әйбер ясый. Климат үзгәрешләре аркасында виза өчен мөрәҗәгать итә. Австралия белән Тувалу арасында төзелгән яңа килешү кысаларында һәр ел 280 Тувалу ватандашы Австралиягә күчеп урнашалы.
Бу кешеләр Австралиядә яши ала, укый ала һәм эшли ала. 2025 елның июнь айында Тувалуның 10,000 кешелек халык санының 1/3-сенә туры килгән 3,000-нән күбрәк кеше шушы җирәбә системасына мөрәҗәгать итте. Килешүнең исеме Австралия Тувалу Фалепили берлеге. 2024 елда имзаланды. Фалепили Тувалу телендә яхшы күрше, кайгырту һәм ике яклы хөрмәтне белдерүче сүз. Австралия бу килешүне климатка бәйле тәүге миграция килешүе буларак кабул итә. Теркәлү бәясе 16 американ доллары. Бары тик өлкәннәр мөрәҗәгать итә ала. Бу нәрсәне аңлатасың? Шуны ачыклап салыйк. Бу гадәти качаклар кризисы түгел. Тувалу халкы сугыштан яки золымнан качмый. Алар әкрен, әмма җимергеч көчтән кача. Күтәрелүче диңгезләрдән кача. Тузлы су җир туфракны оңдырышсыз кылды. Давыл дулкыннары даими рәвештә йортларны су белән баса. Һәм эчү суы да азая бара. Климат кризисы Тувалуның аппак пляжларын һәм Фирәзә лагуннарын вакыт белән ярыштыра. Тувалу баш министры Фалепили Фалепили килешүен коткаргыч буларак бәяләде. Бу мизгел бер үк вакытта тирән проблемаларында көн тәртибенә китерә. Бер ил җир туфракларын югалтса нәрсә булыр? Бер милләт җир туфраксыз була аламы? Һәм мәдәният урыны җирлеге булмыйча исән кала аламы? Австралия Тувалу яшәргә алынмаслык хәлгә килсә дә хәтта илнең мөстәкыйльлеген, суверенлыгын танырга дәвам итәчәген белдерә. Бу климат чорының геосәясәтендә мөһим хокукый адым. Фақат белгечләргә күрә, бу вазгыять катлаулы үрнәк тәшкил итә. Кайберәүләр моңа дәрәҗәле күченү миграция дип әйтсә, кайберәүләр исә идара ителгән чигенү буларак бурчылып карый. Географ Джон Коннелл утрауларда былай да бик әз эш мөмкинлеге булуын һәм шуңа күрә Тувалуның яшьләрне һәм квалификацияле эшче кешен югалта алачагын әйтә. Бу бер үк вакытта глобаль климат тәртибе белән бәйле тагын да тирәнрәк чынбарлыкка да ишарат итә. Дөньяның зур өлешендәге углерод эмиссиясеннән җаваплы баиллар хәзер шушы нәтиҗәләр эчендә батучыларга коткару вариантларын тәкъдим итә. Ләкин бу илләр кешеләрне күчеп китәргә мәҗбүр иткән кризисны тоткарлау урынына климат фәлакәтеннән исән калучыларны үзләренә интеграцияләүне өстен күрәләр. Тувалуның углерод чыгаруы бөтенләй юк диярлек, әмма иң авыр бәяне ул түли. Углерод эмиссияларын җитди күләмдә киметү яки Тын океаны илләренә озак вакытлы экологик ныклык тәэмин итү урынына шешелеш буларак яңа урынга күчерүне тәкъдим итә. Бу коткаргыч планы, әмма һәркем өчен түгел, бары тик критерийларга туры килгән бәхетле ашчылык өчен. Калганнар белән нәрсә булачаксың? Тувалудагы активистлар Фалепили берлеге килешүе Б планы булырга тиеш, һич А планы булмаска тиеш дип әйтә. Тувалулы яшь климат активисты Грейс Мелли вазгыятны булай дип танытты. It's an emotional one, and it's not a fair situation from our end that we are facing. Мелли моның эмоциональ яктан бик авыр һәм гаделсез вазгыять булуын әйтә. Чөнки Тувалулар үзләренең йогынтылары һич булмаган диярлек бу климат кризисының җимергеч тәэсирләре белән ошаша. Аеруча үз җирләре белән төзегән бердәйлекнең Тувалулы буларак барлыкларының һәм киләсе буыннарның киләчәгенең куркыныч астында булуы борчулы тудыра. Тувалу баш министры Фалепили килешүнең бер тик виза тәкъдим итмәвен әйтә. Моннан тыш килешү Австралиянең
Афәтләр, кизүләр яки хәрби һөҗүмнәр очрагында Тувалуга саклану ярдәменең тәэмин ителүе вәгъдә ителә һәм моны канун белән мәҗбүр итә. Бу нинди булса бер илгә бирелгән беренче шундый гарантия. Әмма суверенлык катлаулы бер тема. Килешү Австралиягә Тувалуның киләчәктә кул куячак саклану проектларында үз сүзен әйтү хокукын да бирә. Бу да Кытай төбәктәге йогынтысын арттырырга тырышкан чорда Тувалуның геополитик кулларын бәйли. Тувалу Кытай урынына Тайвань белән рәсми дипломатик мөнәсәбәт урнаштырган бары тик 12 илдән берсе. Бу вазгыять климатка бәйле мәҗбүри күченү, миграциядә хәтта хакимият көче сәясәтләренең нихәтле билгеләүче булуын ачыктан-ачык күрсәтә. Тувалу ялгыз түгел. Дөнья күләмендә Кирибати, Маршалл утраулары һәм Мальдивлар кебек дистәләгән түбән биеклектәге утрау иле охшаш киләчәк алдында тора. Берләшкән Милләтләр Оешмасы 2050 елга кадәр 1 миллиард 200 миллионнан күбрәк кешенең климат үзгәрешләре аркасында үз җирләреннән күчеп китә алачагын фаразлый. 2013 елгы Париж килешүе глобаль җылылыкның артуын 1,5 градустан түбән тотуны максат итеп куйса, 2023 елдагы соңгы БМО һәм хөкүмәтләр климат үзгәрешләре панели хисаплары асыр узакында 2,4 белән 2,9 градус арасында артачагын күрсәтә. Бу исә бик күп яр буе һәм утрау иле өчен үтерекч хәл. Тувалу Австралия килешүе алдыбыздагы чорның күз аллавы булырга мөмкин. Тәнкыйтьчеләр чын климат гаделлегенең бары тик башка яңа урыннарга барып урнашудан түгел, тоткарлауга өстенлек бирүдән торуын яклый. Бу эмиссияларның киметелүе, пычратучыларның җавапка тартылуы һәм Тувалу кебек җәмгыятьләрнең йортларын ташлап китәргә мәҗбүр булмавы өчен аскырмага инвестицияләр кертү дигән сүз. Чөнки беркем дә аталарының җир туфракларын, каберләрен, тарихларын ташлап китәргә теләми. Шулай да бик күп Тувалулы өчен вакыт азая һәм Австралиягә алып баручы билет югалган уфуктан качуның бердән-бер юлы булырга мөмкин. Шуңа без сорыйбыз: климат кризисына җавапның киләчәге шушымы? Виза кагыйдәләреме? Геополитик килешүләрме? Тавышсыз, тынсыз гына ташлап китүме? Югыйсә, диңгез күтәрелгәнче глобаль терәктәшлек күтәрелерме? Чираттагы язмабызның ахырына якынлаштык. Климат визалары, чаралары күрү урынына күчеп китү исемле бүгенге язмабыз ТРТ World'та чыккан мәкаләгә нигезләнеп әзерләнде. Безне тыңлаганыгыз өчен рәхмәт. Төркиянең географик төркәлгән эшләнмәләре. Төркиянең көнчыгыш шигендәге Ардахан төбәгендә урнашкан район исеме белән аталган Дамал курчагы Дамал губернаторлыгының 2022 елда ясаган мөрәҗәгате нәтиҗәсендә Төркиянең географик теркәлгән эшләнмәләре арасына керде. Кулдан ясалган җирле милли киемнәр кидерелгән һәм бизәлгән Дамал курчагы Япониядә оештырылган фольклор курчаклар ярышында бөтен дөньяда беренче урынга лаек булды. Әлеге курчакларга элек төрек хатын-кызлары кулланган өчле итәк, алъяпкыч, күлмәк, чалбар, камзул, җәпкән һәм җиңсә шикелле киемнәр кидерелә.
Дамал курчагы җирлеккә килгән туристларның һичшиксез өйләренә алып кайтырга теләгән истәлек әйберләре арасында беренче урында тора. Төркиянең географик төркәлгән эшләнмәләре. Мактарам тыңлаучылар, Төркия авазы радиосыдагы татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1дә 16 метрлы кыска тулкынның 17615 кГц эшлегеннән Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышны белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinna тыңна кушымтасыннан Voice of Turkey Вот East радио каналыннан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшырыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8нче артыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет сәхифәсе аша Вот Вес радио каналыннан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз, эфирдә киләсе очрашуга кадәр.